Газиз дин кардәшләрем, шәһәрдәшләрем, мәчетебезне, мәдрәсәбезне олуглап конференциягә килгән хөрмәтле кунаклар, барчаларыбызга да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең сәламнәре, рәхмәтләре һәм дә бәрәкәтләре булса иде. Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Татар халкы меңәр еллык мәгърифәткә ия булган бай тарихлы борынгы халык. Аның үз тарихында зур күтәрелешләргә ирешкән һәм бик түбәнчелекләргә төшкән чорлары да аз булмый. Дәүләтчелеген югалтып та, биш гасыр дәвамында төрле кысрыклауларга, кимсетелүләргә, чукындыруларга бирешмичә, үз төсен, үзенчәлеген, дәрәҗәсен саклап кала алуы, ягъни бүгенге көнгә кадәр сакланып кала алуы, алай гына да түгел, дөнья халыклары арасында, бигрәк тә төрки дөньясында үзен лаеклы дәрәҗәдә тотуы игътибарга, ихтирамга лаек һәм күп халыкларга үрнәк. Тарихта унтугызынчы гасыр ахыры, егерменче гасыр башы халкыбызның милли аңының үсеше, бу чорда барлыкка килгән җәдитчелек хәрәкәте нәтиҗәсендә мәгарифнең яңа яссылыкка чыгуы белән аеруча зур әһәмияткә ия. Курсавилар, Мәрҗаниләр нигез салган күтәрелеш халкыбызның бөеклеген күрсәтә торган күпсанлы мәгърифәтчеләр килеп чыгуга сәбәп була. Һәрберсе бәя биреп бетергесез кыйммәткә ия булган бу бөек шәхесләрнең исемнәрен санап китү өчен генә дә аерым бер конференция кирәк дисәм, аз гына да арттыру булмас. Шундый шәхесләрнең берсе булган атаклы татар мөгаллиме, җәмәгать эшлеклесе, журналист һәм нәшир-мөхәррир Әхмәтһади Максудый хәзрәтләренең тууына бу елның егерменче, 28 нче сентябрендә 150 ел тулды. Әхмәтһади Максудый Казан губернасы Ташсу авылы мулласы Низаметдин хәзрәт гаиләсендә дөньяга килеп, гыйлем дөньясына беренче адымнарын атасы мәдрәсәсендә ясый. Ул 1981 нче елда Казанга килә һәм Күл буе яки Галләмия мәдрәсәсендә сигез ел укып белем алгач, шунда укытырга калып, милләтебез өчен искиткеч әһәмияткә ия булган тормыш эшчәнлеген башлап җибәрә. Әхмәтһади Максудый 1892 нче елда татар әлифбасына алты яңа хәреф кертә, шуңа нигезләнеп Мөгаллим әүвәл әлифбасын бастырып чыгара һәм аның тиражы 32 басмада бер миллионнан артып китеп, татар гына түгел, барлык төрки-мөселман балаларының да уку китабына әверелә. Аның Мөгаллим әүвәл, Гыйбадәте исламия китаплары хәтта гарәп теленә тәрҗемә ителеп, Мисыр мәктәпләрендә дәреслек итеп кулланылалар. Ул татар мәктәп-мәдрәсәләре өчен утыздан артык исемдә дини һәм фәнни дәреслекләр, методик кулланмалар яза һәм аларның һәрберсе диярлек күп тапкырлар бастырылалар. Ул Казанда беренче татар китапханәсен, Китапханәи Исламияне оештыручыларның берсе һәм аның мөдире була. Шушы хезмәтләре генә дә аның ислам дөньясында бөек шәхесләрдән булуын күрсәтү өчен җитәр иде. Ул заман өчен иң популяр газеталарның берсе булган Йолдыз газетасын чыгара. Бу газетада аның кыю фикерләре, төрле проблемаларга булган мөнәсәбәте, Россия Дәүләт Думасында күтәрелгән төрле мәсьәләләргә, закон проектларына карата карашлары яңгырый. Шушы эшчәнлеге генә дә аның иң зыялы, киң эрудицияле сәясәтче, бөек шәхес икәнлеген күрсәтү өчен җитәр иде. Аның эшчәнлегенә кайсы яклап кына карасаң да, ул һичшиксез милләтебезнең бөек шәхесе. Әмма инкыйлабтан соң дингә, милләтләргә каршы сәясәт алып барган совет хөкүмәте өчен ул инде бөек шәхес булмый. Бәлки, халык дошманы мөһре тагылып, шактый гомерен төрмә камераларында, сөргендә, психбольницада уздырып, 73 яшендә вафат була. Хәтта матбугатта аның үлеме турында хәбәр дә ителми. Бөтен төрки дөньясын мәгърифәтле иткән, язган уку әсбаплары төрки булмаган халыклар, башка халыкларда да, хәтта гарәп илләрендә дә мәктәп-мәдрәсәләрдә киң кулланышта булган Әхмәтһади Максудый хәзрәтләренә бүгенге көндә дә тиешле игътибар бирелми. Ә бит аның хезмәтләре бүгенге көндә дә мәдрәсәләребезнең уку программаларында төп уку әсбаплары буларак кулланылалар һәм мөселман татар кешесенең өстәл китабы булып торалар. Ул һәм аның кебек ул чорның бик күп галимнәре әле һаман да Мәрҗаниләр, Барудилар, Фәхретдиннәр күләгәсендә кала бирәләр. Бүген без горур рәвештә үзебезне татар дип таныйбыз икән, Моның белән без шул чорда яшәгән, милләтнең сакланышына, үсешенә чиксез зур өлешләрен керткән, хәтта үзләренең гомерләрен корбан иткән бөек мәгърифәтчеләребезгә бурычлыбыз. Үткәнебезгә карасак та, киләчәгебезгә карасак та, бүгенгебез белән горурлансак та, без татар халкын унтугызынчы гасыр ахыры, егерменче гасыр башларында яшәп, милләт өчен гомерләрен дә кызганмыйча зур тырышлык куйган бөек шәхесләребездән башка күрә алмыйбыз. Бу бөек шәхесләрнең берсен икенчесеннән аерып карау һич кенә дә мөмкин түгел һәм ул дөреслеккә дә туры килми, дер. Аларның барысы да ихтирамга лаек. Шуңа күрә дә бу конференциябез Әхмәт Һади Максудыйның 150 еллыгына багышланса да, без аны XIX гасыр ахыры, XX гасыр башына башында татар мөселман мәгарифе дип атарга булдык. Аллаһ насыйп итсә, бөек шәхесләребез эшчәнлегенә багышланган бу исемдәге конференцияләр циклын без киләчәктә дә дәвам итәчәкбез. Әхмәт Һади Максудый да, башка мәгърифәтчеләребез дә гади татар мәдрәсәләрендә укып белем алганнар, белем биргәннәр һәм алар мәдрәсәләр тирәсендә бөек шәхес буларак формалашканнар. Димәк, мондый конференцияләрнең мәдрәсәләрдә уздырылуы зур әһәмияткә ия. Кемдер бүген Фәннәр академиясе, төрле югары уку йортлары бар, бүген мәдрәсәләр алар белән чагыштырырлык түгел, аларның дәрәҗәләре түбән, дип әйтергә мөмкин. Ислам дөньясында әйдәп баручылар дәрәҗәсенә дәгъва кылабыз икән, димәк, мәдрәсәләрнең дәрәҗәләрен күтәрү өстендә дә эшләргә кирәк. Һәм без аны эшли дә алабыз. Ә моның өчен бездән фәкать бу эштә ихласлык һәм тырышлык кына таләп ителә. Аллаһ Тәгалә милләтебезнең киләчәген хәерле, бәрәкәтле кылсын. Бу конференциябез дә шушы олуг максатларга ирешүдә бер хәерле чаралардан булсын. Әссәламү галәйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.